Хәзер инде әйткәнемчә без икенче бәйгегә күчәбез. Ул да булса безнең разминка дип атала ул. Исегездәме мин сездән сораган идем. Сез әзерлисезме сораулар? Шуңа күрә мин хәзер залга төшәм. Менә монда кем әзерләде сорауны? Әйдәгез. Нәрсә булды? Нәрсә булды? Менә монда. Юк, кирәкми, мин үзем төшәм. Все нормально. Ясам. Спасибо. Син барыбер татарча аңламыйсың, әйе. Дуслар, кемнең сорауы бар? Әйдәгез, каушамагыз, килегез мондарак. Килегез? Ну, кем? Менә безнең бер егет килә, әйдәгез алкышлап, каршы алабыз. Иң кыю егет. Әйдә, башта әлбәттә танышабыз, исемең ничек? Артур. Артур, әйдә, сорауыңны. Нишләп комбайн белән арыш уралар? Нишләп или ничек? Нишләп? Нишләп. Беренче тапкыр сорау бирәсең? Бик кызык. Әкәмәт, әйдә сорауыңны башта. Нишләп комбайн белән арыш уралар? Нишләп кешечә сөйләшә алмыйсың син? Беләсеңме нәрсә әйтә? Мин сине үзеңне урам диде. Бу микрофонны алыйм әле. Так, тагын җаваплар бармы? Әйе, Татар Тим. Әйдә сорауыңны. Нишләп комбайн белән арыш уралар? Кухняда арыш үсәмени? Ну, кухонный комбайн. Кич алдым. Ул аңлады. Дәвам итәбез. Арыш майы. Әйдә. Нишләп комбайн белән арыш уралар? Нәрсә белән урсыннар инде арышыңа урыйм? Рәхмәт, арыш майы буа, Шүпрә командасы. Нишләп комбайн белән арыш уралар? Авылда яшәп белерсең. Шундый авыл егете әйтте сиңа. Син авылданмы үзең? Арчадан. Ул авыл түгел. Юк, мин бер сүз дә әйтмим. Монда арчалар күп. Гафу ит. Бармы тагын җаваплар? Юк бугай. Рәхмәт, Зурит. Юк, бар, тукта, китмә. Менә бит, арча чыкты. Әйдә. Нишләп комбайн белән арыш уралар? Biz agrarныйда укымыйбыз, белмибез. Рәхмәт, арча, Казан артым. Ярый, рәхмәт сиңа Зурит иттереп. Дәвам итәбез. Исәнмесез? Исемегез ничек? Җавап бирсәк буламы? Тагын бер тукта. Артур булдымы әле ул? Юк инде, мин ничек аның соравын алыйм? Автордан, әйдә үзең. Нишләп комбайн белән арыш уралар? Сәкинә карчыкның урагы утный башлады. Күрәсеңме, зря килдең. Бу безнең Әлмәт булды, Әдемхи, хәзер понаехали, Мәскәү. Нишләп комбайн белән арыш уралар? Арыш комбайн белән уралганга, комбайн арышка урала. Һәм безнең баш бутала. Әйдә, рәхмәт. Дәвам итәбез. Микрофонга әйтегез, исемегез ничек? Рамиля булам. Рамиля, сез кайдан? Балташ. Молодец, Балташ. Әйдә, сорауыңны. Сезнең командага эләгер өчен нәрсә эшләргә кирәк? Әйдә. Сорау. Сезнең командага эләгер өчен нәрсә эшләргә кирәк? Мәскәү пропискасы кирәкми. Рәхмәт, Мәскәү, Әкәмәт. Сезнең командага эләгер өчен нәрсә эшләргә кирәк? Монда ашарга кирәк инде. Әкәмәт. Бу хәзер безнең Әдемхи Әлмәт җавап кайтара. Сезнең командага эләгер өчен нәрсә эшләргә кирәк? Гафу ит, минем гаримда бүтән урын калмады. Рәхмәт Әлмәткә. Дәвам итәбез. Татар Тим. Сорау. Сезнең командага эләгер өчен нәрсә эшләргә кирәк? Минем кызлар эшләмәгән әйберләрне эшләргә кирәк инде. Biraz куркып китте Рамиля. Арыш майы хәзер, менә арыш майы чыкты, әйдә тагын бер тапкыр. Сезнең командага эләгер өчен нәрсә эшләргә кирәк? Ничек эләгергә? Мин болайда кырыйда гына бастырам, бер әйбершмичә эләкмисең. Юк. Рәхмәт. Буа Раил Садриев чыкты менә. Әйдә. Сезнең командага эләгер өчен нәрсә эшләргә кирәк? Раил Садриев кебек сүрәнергә. Рәхмәт, буа. Арча, Казан арты.
Sizning komandaga alegar için нәрсә эшләргә кирәк? Номерыңны калдыр, Татар Фатида күрешеп сөйләшербез. Тотар пати да дип әйтте ул бугай, тотар фатир дип ишетелде. Тотар пати белән тотар фатир алар бик охшаш. Дәвам итәбез, Әлмәт, Әдемхи. Сезнең командага alegar için нәрсә эшләргә кирәк? Минем былай да 4 воспитатель 5-нчесе артык була. Кемдер менә булай әйтте. Арышмай тагын бер тапкыр чыкты әйдә. Сезнең командага alegar için нәрсә эшләргә кирәк? Нәрсә уйлыйсыз? Пиджакны жуырга. Сез нәрсә? Минемчә беркем дә бер нәрсә дә уйламады. Без бит татарлар, без алай уйламыйбыз. Булды бугай бу. Зур рәхмәт, Рамил, әйдәгез алкышлар бирик. Бик кызыклы сорау булды. Дәвам итәбез. Исемегез ничек? Хәерле кич, гүзәл. Тойлар алып барасызмы әле? Тавышыгыз бик матур, әйдәгез. Хөрмәтле командалар, әйтеп үтегез әле, нигә алып баручы Руслан һәм безнең Рамилебез сакалларын кырмыйлар? Айваз. Мин Айвазны якыннан белмим. Якындан күрмисең. Ерактан Рамилне күрәсең, ярый. Менә шундый сорау бик кызыклы. Әлмәт, җавап кайтар, әйдә тагын бер тапкыр сорауыңны. Нишләп алып баручы Руслан һәм Рамил сакалларын кырмыйлар? Плей-офф башланды. Плей-офф. Ау, син белмисең нәрсә ул плей-офф? Мин не расслышала. Все нормально. Хәзер безнең Мәскәү. Әйдә. Нишләп алып баручы Руслан һәм Рамил сакалларын кырмыйлар? Алар хоккейдагы кебек лига бетмәенчә кырмыйлар. Ну, ул ишетмәгән, может быть. Арышмайы. Нишләп алып баручы Руслан һәм Рамил сакалларын кырмыйлар? Как говорил знаменитый рэпер татарин, у тебя есть борода, я скажу тебе, дады әйтте. Шомкай монологыннан булды бугай бу. Дәвам итәбез, Әкәмәт. Нишләп алып баручы Руслан һәм Рамил сакалларын кырмыйлар? Тиздән алар мулла урынына никах алып бара башлаячаклар. Так, әйдәгез, Татар Тим. Әйдә, сорау. Нишләп алып баручы Руслан һәм Рамил Агдеев сакалларын кырмыйлар? Ә син? Бәткәм синең күзең күрми ахырсы. Все, кызма, хатын, кызма. Все, булды. Әлмәт, әйдәгез. Соңгы җавап, Әлмәт, тагын бер тапкыр Булалар сорау. вперед. Нишләп алып баручы Руслан һәм Рамил сакалларын кырмыйлар? Нинди Руслан абый, нинди Рамил абый. Җылама. Казан арты, Орша, әйдә. Нишләп алып баручы Руслан һәм Рамил Агдеев сакалларын кырмыйлар? Ну, нормальный жылы көннәр юк бит әле. Жылыткач кырынырлар. Рәхмәт, Әкәмәт. Нишләп алып баручы Руслан һәм Рамил Агдеев сакалларын кырмыйлар? Теге җыен Тимотинең у тебя есть борода дигән җырын тыңлыйлар да йөриләр мыек үстереп, сакал үстереп. Әсән, Ярый, рәхмәт. Рәхмәт сезгә зур иттереп. Дәвам итәбез. Исәнмесез? Исемегез ничек? Аида. Аида? Әйдә, Аида. Ташбака панцирсыз өйсезме, киемсезме? Ташбака панцирсыз өйсезме, ямсызмы? Киемсез, гафу ит. Ямсызмы дип ишелдем. Өйсезме, киемсезме? Менә шундый сорау. Ташбака панцирсыз, ул өйсезме яки киемсезме? Менә Татар Тим аңлады. Әйдә. Ташбака панцирсыз өйсезме, киемсезме? Ул бака. Менә бит. Казан арты, Орша. Әйдә, тагын бер тапкыр. Ташбака панцирсыз өйсезме, киемсезме? Уятсыз.
Минемчә, оятсызда туктап була, юкмы? Туктатабызмы? Әйтегез, туктатабыз, дуслар. Зур рәхмәт сезгә, Аида. Рәхмәт, әйеп. Дәвам итәбез. Исәнмесез, исемегез ничек? Исемем Рүзәл, командалар хәерле кич. Гүзәл? Рүзәл. Гүзәл дип ишетелде, гафу ит. Әйдә, Рүзәл. Юк, чыннан шулай ишетелде. Мин сине гаепләмим. Ярый, рәхмәт. Хәерле кич, хөрмәтле командалар. Минем бар җавап, анарга сорау уйлап табыгыз. Җавап шундый. Чөнки Рөстәм Миңнеханов шулай эшләргә кушты. Алар беләләр микән, ничек алар әйтергә? Рөстәм Миңнехановнымы? Юк. Шундый. Авыр разминка соравы. Димәк, синнән җавап, командалардан сорау. Мин Әкәмәт, әйдә Әкәмәт. Нишләп Әкәмәт КВН командасы финалга үтәргә тиеш? Чөнки Рөстәм Миңнеханов шулай эшләргә кушты. Татар Тим. Сине ник Руслан Гүзәл дип атады? Чөнки Рөстәм Миңнеханов шулай дип эшләргә кушты. Шалтыратып әйтте. Хәзер кызык булачак. Әйдә буа. Әйдә. Әйдә. Шакур жюригә килде. Чөнки Рөстәм Миңнеханов шулай дип эшләргә кушты. Арыш майы. Әйдә. Ая, точно. Чөнки Рөстәм Миңнеханов шулай дип эшләргә кушты. Ансын да кушкан. Әлмәт Әдемхи. Син ник тузга язмаган сораулар бирәсең? Чөнки Рөстәм Миңнеханов шулай дип эшләргә кушты. Рәхмәт Әдемхи, Әлмәт, дәвам итәбез. Мәскәү. Сорау. Беләм. Руслан белән Рамил нишләп сакалларын кырмый? Чөнки Рөстәм Миңнеханов шулай дип эшләргә кушты. Рәхмәт. Арыш майы. Нигә сине әти әниең Рүзәл дип кушты? Чөнки Рөстәм Миңнеханов ул вакытта минем әнине белә иде һәм шулай дип эшләргә кушты. Молодец. Рәхмәт. Ярый, бик гүзәл сорау өчен Рүзәлгә рәхмәт. Әйдә. Исемең? Айрат. Елмаясыңмы син, Айрат? Молодец. Сорауны үләм. Әйдә, алгарак чык. Каушама. Нигә сыерда 4 ими, ә минем кызда берәү дә юк? Сыерда җилем, ну ярый. Хәзер кызарган кыз аның кызы була, карагыз. Юк, бассын монда ул. Әйдә, Әкәмәт, гафу итегез, Татар Тим. Әйдә, улга чыгып әйт, нәрсә куркасың син? Нигә сыерда 4 ими, ә минем кызда берәү дә юк? Менә бездә дә 4. Рәхмәт. Әкәмәт, әйдә, сорауыңны тагын бер тапкыр. Нигә сыерда 4 ими, ә минем кызда берәү дә юк? Бәлки ул гомумән кыз түгелдер, уйлап бетер. Һәм кызына карый. Казан арты, Арча. Әйдә, тагын бер тапкыр. Нигә сыерда 4 ими, ә минем кызда берәү дә юк? Зато синең кызың сыер түгел. Рәхмәт, арыш майы. Нигә сыерда 4 ими, ә минем кызда берәү дә юк? Минем дуңгызда вообще 8. Рәхмәт, Буа, Шүпрә. Нигә сыерда 4 ими, ә минем кызда берәү дә юк? Сыерыңны кызың белән таныштыр да, кызыңда 4-кә күбәер. Рәхмәт. Әдемхи, Әлмәт. Бәлки сиңа кызың алыштырырга кирәктер. Бәлки башта сорауны бирергә кирәктер. Юк, ул сорауга җавап булмады ул. Булай, тәкъдим. Рәхмәт, хәзер безнең Татар Тим. Нигә сыерда 4 ими, ә минем кызда берәү дә юк? Чөнки Рөстәм Миңнеханов шулай эшләргә кушты. Мәскәү, бармы җавап? Әйдә, тагын бер тапкыр. Йөзенә карагач киләс килә уже.
Нигә сыерда 4 ими, ә минем кызда берәү дә юк? Син Таиландтан мәллә? Ул түгел. Мин аңладым. Күлдеңме? Ие. Рәхмәт. Нигә сыерда 4 ими, ә минем кызда берәү дә юк? Зато аны савырга кирәк түгел. Арышмайы. Җавап кайтарды. Рәхмәт. Ә хәзер Ришат, әйдә. Нигә сыерда 4 ими, ә минем кызда берәү дә юк? Кызыңның исеме Гүзәл түгелмесең? Рүзәл, ну, Әйдә, туктатырга кирәк моны, дуслар. Әйдә тагын бер тапкыр. Нигә сыерда 4 ими, ә минем кызда берәү дә юк? Алдама. Мин күрдем. Рәхмәт, Мәскәү. Соңгы сорау, дуслар, әйдәгез алкышлар белән каршы алабыз. Фидаил, әйдә микрофонга әйт. Ничек? Нәрсә әйттең тагын син тагын? Фидаил, Аршадан. Фидаил Аршадан. Всё, әйдә, башла. Ни өчен бер кашыган урын тагын кычыта? Әйдә, сорауны тагын бер тапкыр. Ни өчен бер кашыган урын тагын кычыта? Бар әле егет, кышытмаган жерден каршы бермә монда, бар. Мин сиңа якын тормыйм, ярымы? Читкәрәк китәм, Фидаил. Әйдә, буа, тагын бер тапкыр сорауны. Ни өчен бер кашыган урын тагын кычыта? Баргай. Баркайт. Рәхмәт. Менә безнең Арша. Әйдә, сорауны. Ни өчен бер кашыган урын тагын кычыта? Брат, срочно венерологка барып кайт әле. Рәхмәт, Казан арты. Дәвам итәбез. Арышмайы. Ни өчен бер кашыган урын тагын кычыта? Каялы, кайсы җирен кышыта? Мин көткән идем аны килә дип. Син дә өметләнгәнсең, күрәм. Әкәмәт, әйдәгез. Әкәмәт, сорау. Ни өчен бер кашыган урын тагын кычыта? Егет, югынып кара. Мин югынган бетте, чынлап. Татар Тим. Ни өчен бер кашыган урын тагын кычыта? Пантин правее, head and shoulders, син язып ал, карама. Таганнары красный линияда булыша әле. Рәхмәт. Бәләкәй генә лекция өчен. Әдем Хиялмәт. Ни өчен бер кашыган урын тагын кычыта? Мунчада соңгы тапкыр кашан юынганың? Яңа елда. Молодец. Мин сизәм. Мәскәү. Ни өчен бер кашыган урын тагын кычыта? Белмим, минеке дә шулай кычыта. Рәхмәт, дуслар, минемчә, юк, тагын чыга. Әйдә. Ни өчен бер кашыган урын тагын кычыта? Мишәрчә кашып кара. Мишәрчә кашып карады диде бугай. Мәскәү, әйдә, понаехали. Ни өчен бер кашыган урын тагын кычыта? Тагын кашырга. Рәхмәт, һәм соңгы җавап арышмайы. Ни өчен бер кашыган урын тагын кычыта? Кабатла әле ишетмәм. Ни өчен бер кашыган урын тагын кычыта? Белмим, миндә андай бер юк. Булды бугай, дуслар, бу рәхмәт сиңа, Фидаил, рәхмәт командаларга. Моның белән тәмам, или сорауларыгыз бармы, жюри әгъзалары? Бармы? Юк. Бар. Әйдә, соңгы сорау. Ринат, Татар малай, каршы алабыз. Исәнмесез? Дусларым, матурларыма альтернатива табыгыз әле. Дусларым, матурларым сүзенә альтернатива табыгыз әле. Әйдә. Ауыр булды бу, Ринат. Аптыраттың командаларына. Әкәмәт. Әйдә. Дусларым, матурларымның альтернатива. Тукта, Ринат, ишетелми бердә әйдәгез, сез генә. Булаймы? Вот, әйдә. Дусларым, матурларымның альтернативасын әйт әле. Кызларым, бүрәнәләрем.
Арышмайы. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Дусларым моторларының альтернативасын айт әлі. Менә шулай әйтеп җибәрсәң, минем сыйда 4 тими, кызда берәүдә юк дип. Рәхмәт. Мәскәү понаехали. Дусларым моторларының альтернативасын айт әлі. Ринат, өйләнергә пара. Хатының балаларым дип йөртерсең. Хэштегне. Туктатабызмы? Туктатабызмы? Бик зур. Әйдәгез дуслар, алкышлар берик командаларга, алкышлар сорау биргән кешеләргә барысына зур рәхмәт. Аршаны сорыйлар дуслар, әйдәгез. Дусларым моторларыма альтернатива айтыгыз әлі. Татар малай инстаграмда мында да конкурс алып керәм әле. Зря чыктың син, Динар. Все, тәмам. Алкышлар дуслар, алкышлар командаларга, алкышлар сорау биргән кешеләргә инде әлбәттә. Яны көтелә бездән. Яны туздырабыз. Әтияни танышыгыз бу Илдар. Без аның белән өйләнешергә җыенабыз. Татар жігіті екеніз. Сен несіз?